Докторантурада, докторантурада укый. Төрек телен яхшы белә, ул безнең татар кызы, ләкин ул татарча сөйли. Татарча сөйләячәк, бик кызыклы шундый аның ные. Исламофобия и ее причины дигән шундый мәкаләсе. Рәхим ит. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Мин алдан, конечно, әлбәттә, төрекчә язган идем чыгышымны. Анда миңа татарча сөйләргә дип әйтте. Шуңа күрә берәр хаталарым булыр диде татарчада. Бик гаепләп калмагыз, алдан ук әйтеп куям. Хәзерге дөнья шулкадәр тиз үзгәрә ки, без үзгәреп тора торган шартларга җайлашырга да өлгерми калабыз. Технология үсү белән без бер-беребезгә якынайдык. Хәзер башка кыйтада нәрсә эшләвен теләсә кем белә ала. Белгән нәрсәләр безне куркыта һәм хәзерге дөньяның хәвеф-хәтәрләр, борчулар һәм билгесезлек белән тулуын аңлыйбыз. لو تسجل بعض الأفكار حضرتك حتى لا لا يعني حتى بعد أن تنهي بخمس دقائق تعطينا فكرة لأن ما في ترجمة فلا نفهم ماذا تقول. فأنت سجل الأفكار المهمة حتى بخمس دقائق تعطينا الأفكار. أنت سجل عندك. Не, не, хотел просто запишите основные положения доклада. Исламофобия сүзенең тарихы бик тирәнрәк китә. Испанияне яулап алган вакытларда таләп итәбез тарихчылар. Фәкать тә көн үзәгенә 11 сентябрь 2001 елда Америкада шартлаулардан соңра бу тагын да күндәмгә кайта. Бу көннән соң кешеләр мөселманнардан куркырга башлыйлар. Әлбәттә, монда медиа гына түгел, шулай кешеләр үзләре дә гаепле дип уйлыйбыз. Чөнки бүгенге көндә Мөхәммәд өммәте күпләгән төркемнәргә бүленде. Болардан тыш без түбән әхлак, ә вакыты белән түземсезлек һәм агрессия мисаллары да күрәбез. Шуннан соң ничек итеп безне яратуларын көтәргә мөмкин ки? Әгәр без урта гасырдагы мөселманнар белән хәзерге заман әһле исламын чагыштырып карасак, нәрсә күрәбез? Кайчандыр мөселман галимнәре физика, химия, математика, медицина, биология, антономия, астрономия һәм башка фәннәрдә нык алга киткән булганнар. Ә көнебездә исә мөселман дөньясы көчсез диярлек. Бик күп илләр өметсез рәвештә бик нык артта калган. Фәнни ачышлар юк диярлек. Гомуми белем бирү бик түбән дәрәҗәдә. Бу исә этник мөселманнарның начар итеп күрсәтергә дә булыша. Шулай ук икенче сәбәпләрдән дә без әдәпсезлекне алмый уйлыйбыз. Интернетта форумнар бар. Ягъни бүгенге көндә мөселманнар интернетта утырганда, мәсәлән, төрле мәкаләләр һәм аңлатма бирүләрен укыганда үзенең мөселман дип санап йөргән кешеләрнең шул хәтле җиңел рәвештә әңгәмәдәшен мәсхәрә итүен күргәч, ислам динебез динебезнең кыенлык кичерүен беләбез. Ә бит кешеләр барлык мөселманнар да әдәпсез дип фикер йөртергә мөмкин. Ягъни әгәр бер мөселман, әгәр бер кеше мөселман ислам хакында билге алырга керерсә интернетка, андагы тискәре фикерләр һәм уйлар белән очрашканнан соң, ягъни мөселманнар шулай дип уйлап, алардан яңадан да ислам диненә өйрәнүдән ваз кичәргә мөмкин. Ә шул ук вакытта әңгәдәшен җиңергә омтылу, аңа үз фикереңне көчләп тагарга маташу да гаҗәпкә калдыра. Күпләребез Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең, Әгәр берәү хаклы була торып та, бәхәсләшүен туктатса, ул оҗмах түрендә йорт белән тәэмин ителә дигән хәдисен оныта. Шулай ук күпчелек кешеләр фәкать аның фикере генә дөрес, башкаларныкын кабул кылмау һәм алар белән һич килешмәү сыман сыйфатлар да өстенлек итә. Шуларга кимчелекләрне эзләү, өммәттәшләрне төрле гөнаһларда гаепләү, яла ягу һәм башка тискәре сыйфатлар килеп кушыла. Билгеле ки, бу әдәпсезлеккә китерә торган һәм мөселманнарның абруен күтәрүгә дә, тулаем ислам дәрәҗәсене үстерүгә дә хезмәт итми. Исламофобиянең өченче сәбәпләреннән дә бернинди гореф-гадәтне кабул итмәү тора. Ә бүген без күп кенә телевизионда булсын, мәкаләләрдә булсын, традиционный ислам дигән сүзне, сүз тезмәсен күрәбез. Ягъни, әмма бу сүз тезмәне күргәч, куркып калырга кирәкми беренче чиратта. Ягъни, традиция бит ул, традиция сүзе буыннан буынга килүче рухи кыйммәтләрне тапшыру мәгънәсен аңлата. Ягъни, ул безнең гореф-гадәтләргә туры килә. Ягъни барлык цивилизацияләр мәдәни, әхлаки асылын гореф-гадәтләр тәшкил итә. Мөхәммәд пәйгамбәребез дә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә шулай гореф-гадәтләр саклаган. Моңа күркәм мисал булып та Ибраһим галәйһиссәламнең калган хаҗ йоласын үтәү тора. Yani, әлбәттә ки, гореф-гадәтләр турында сүз алып барганда, изге Коръән, сөекле пәйгамбәребезнең мәхәббәтенең сөннәтенә, халкыбызның мең еллык тарихы булган илаһият традицияләрен күз алдына китерәбез. Ягъни, совет чорыннарда безнең әтиләребез, әниләребез, әбиләребез балабызга ислам саклап калу өчен төрле Коръән ашлар уздырганнар. Ә бу да бу исламны бу көннәргә хәл китерергә ярдәм иткән дип уйлыйбыз. Шулай ук дүртенче сәбәпләрдән дә агрессия тора. Беләбез, бүгенге көндә ислам дәүләтләрендә бик тынычсызлык бара. Мөселман бер кардәшене үтерә. Ә моны шул вакытта да моны кулланганда да исламы бер террор буларак инсаннарга көндәмгә килә. Фәкать ислам тынычлык, гаделлек, мәрхәмәтлек һәм түземлек динедер. Һәм без аны динә террор бер исем аша популярлаштырусына рөхсәт бирергә тиеш түгелбез. Ягъни үзебезне яңадан тыныч исламга әйләнеп кайтырга тиешбез дип уйлыйбыз. Әлбәттә ки, бөтенесе дә югалмаган әле безнеңчә. Ягъни ислам без iyi йөрәкле, мәрхәмәтле мөселманнар да бик күптер. Ягъни бер ислам, бер мөселманнар үзебезне әйбәт мөселман дип исәпләр заманда да ислам дине вәкиле булуны онытмамыз лязым. Мәсәлән, бер кыз, ягъни мөселман булып та, яулыгын бәйләп урамга чыкканда үзенең бер Гөлия, Алия дип түгел дә, ә бер мөселман вәкиле булуын онытмаса, ә бер мөселманның тәмсил, ягъни бер мөселман кыз булуын онытмаса, бу исламнар, ислам кешеләрдә ягъни барлыкка килгән тискәре йогынтыларны җиңергә ярдәм итә дип уйлыйбыз. Һәм һәр шулай ук дингә кагышлы мәсьәләдә без үзебезнең нәфесне канәгатьләп торган шәхси мәнфәгатьләрне онытып торырга кирәкбез. Ягъни үзебезнең йөрәгебезне тыңлый белү заруридыр. Ул безгә кемдер эшләр килеп җиткәнче хакында һәрчак хәбәр итәр. Шуңа күрә һәрвакыт рухи сәламәтлегебезне барчыбызны да, рухи сәламәтлек барчыбызның да кулларында. Шулай ук тормыш бик тиз дә узып китә һәм бүген актуаль булган мәсьәлә бәлки, бәлки иртәгә бөтенләй актуаль булмаска мөмкин. Шуңа, шуңа күрә безгә бирелгән вакытны мәгънәсез уздырудан сакланыйк. Болар безгә һәрвакыт истә тоту заруридыр. كتبت بعض الأفكار يعني أقرأ. Нинди сорауларыгыз бар бу мәкалә турында? Ни булды мәкалә? Тулысынча бетте инде әле тәрҗемә итүче бар. Efendim? Тулысынча беттеме? Әйе, бетте. Менә монда сорау. Сезнең акцентыгызга караганда Төркиядә күптән яшисез. Шуңа Төркия темага караган сорау. Менә Төркиядә бармы исламофобия? Анда бит мәктәпләрдә, илаһият факультетыннан башка факультетларда, вузларда кызларга әйтик, хиҗап киеп йөрергә рөхсәт ителәме? 2010 елда киттем мин Төркиягә, 7 ел була. Шуңа күрә 2010 елга киткәндә әле университетларда яулык кию яулык киергә ярамый иде. Мәсәлән, без дә ул экзаменга кергәндә безгә дә әйткәннәр иде, яулыгызны салып керергә кирәк булачак дип. Ләкин без салмадык. Без салмыйбыз дидек, и кире кайтып китәбез дидек. Шуннан соңра без яулык белән экзаменга кердек. Шул елдан соңра, ягъни Төркиядән Эрдоган килгәннән соң, хәзерге университетларда кешеләр рәхәтләнеп яулык киеп алалар. Эрдоган килгәч рөхсәт ителәме? Әйе. Һәм мәктәпләрдә дә рөхсәт Әйе, мәктәпләрдә дә и госучреждение тоже. لباس الشرعي كان ممنوع في تركيا قبل 10 سنوات. الآن يعني في رخصة. كيف؟ يعني اللباس الشرعي لا، احنا للنساء. بما ان موضوعها عن الارهاب، احنا ليس موضوعنا الحجاب. كان سؤال. اه نعم، اذا ممكن نتحدث معها. من يكتب عن الارهاب لابد ان يكتب اولا في بحثه عن تاريخ الارهاب. Тот человек, который пишет что-либо о терроризме, экстремизме, в первую очередь надо разъяснить историю терроризма. لان الاسلام، انت تفهمين العربيه؟ قليل؟ قليل. لأن الكفار أعداء الإسلام ألصقوا الإرهاب بالإسلام. Потому что враги ислама, они как раз и отождествляют ислам с терроризмом. وإذا رجعنا إلى التاريخ لوجدنا أن الإرهاب عند غير المسلمين أولا. И если мы вернемся к истории терроризма, то мы видим, что у мусульман это как раз и было явление не мусульман. نأخذ مثال اختطاف الطائرات. Допустим, угон самолетов. أول طائرة اختطفت كان من صنع الأمريكان. Первое, которое угон самолета, как раз это сделали американцы. إذا أول إرهاب لاختطاف الطائرات هي أمريكا. Первый теракт угон самолета это сделали американцы. الآن ما يعمل في المسلمين في الفيتنام ولا هذه مانيمار كلهم من الكفار يذبحون بالمسلمين. А то, что происходит сейчас в арабских странах, то, что происходило во Вьетнаме, то, что происходило в других странах, это как раз вот, наоборот происходило уничтожение, убийство мусульман и мусульман. ما حصل في البوسنة والهرسك. То, что в Боснии и Герцеговине. غير المسلمين هم الذين ذبحوا المسلمين. Как раз когда не мусульмане убивали и резали мусульман. والقائمة طبعا طويلة الإرهاب عند غير المسلمين. Этот список очень длинный, то есть как раз террористические акторы не мусульман. فالإسلام حارب الإرهاب. Ислам борется с терроризмом. وما وجد من إرهابيين ظاهرهم مسلم هم صناعة غير المسلمين. А те террористы, которые в образе мусульман предстают, на самом деле, конечно же, это всего лишь куклы, которые созданы другими не мусульманами. يعني احنا الآن مثلا نتابع داعش. Допустим, посмотрим, если мы историю ИГИЛа. داعش صناعة اشتركت فيها ثلاث دول. В сотворении ИГИЛа участвовало три страны. أمريكا، Америка, إسرائيل، Израиль إيران. и Иран. الآن مستشفيات في طهران مستشفيات لعلاج جرحى داعش. Теперь в Тегеране есть специальные госпиталя, где проходят лечение раненые бойцы ИГИЛа. وتدربوا على الإرهاب والقتل في إيران. И проходят свое обучение эти бандформирования тоже на территории Ирана. وهيلي كلينتون التي كانت وزيرة الخارجية هي بنفسها قالت نحن من صنعنا داعش. И сама Хиллари Клинтон призналась в том, что мы, нашими руками был создан ИГИЛ. فلا بد أن ننبه في حديثنا عن الإرهاب أن الإرهاب هو أولا من غير المسلمين. И когда мы говорим о терроризме, в первую очередь надо указывать на то, что терроризм исходил вначале не от мусульман. والإسلام اتهم بالإرهاب افتراء وكذبا وزورا. А отождествление ислама с терроризмом — это, конечно же, ложь напрасная, которую наводят на ислам.